الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأحبار أن الجمعة حج المساكن والسيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمد عبده ورسوله السيد الآنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه برارة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد الحمد لله الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Alamlarның Раббысы вә тәрбиясе булган Аллаһу Субхана вә Хак Тәгаләгә дә әйткән барча сәналәребез, барча мактауларыбыз, барча шөкраналарыбыз булса иде. Һәм инде шушы галәмнәргә дә рәхмәт итеп җибәрелмеш пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә дә безләрнең йөрәкләребез түребездән чыккан салават шәрифәләре булса иде. Шуның соңында, газиз кардәшләрем, сезләрне инде янәдән дә исламның иң күркәм сәламе белән сәламләп, Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ дим. Аллаһының бөек сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте барчаларыбызга булса иде. Инде ошбу җомга көннәребезне дә Аллаһу Сүбхәнәһү вә Хак Тәгалә мөбарәкләрдән кылса иде. Инде, әлхәмдүлилләһ, газиз кардәшләрем, инде безгә Бер бик зур хөрмәтле кунагыбыз килә торган булса, без, әлбәттә, әзерләнәбез. Әйе, барча йортыбызны чистартабыз, ишек алларыбызны, ихаталарыбызны карыйбыз, чистартабыз, пакълыйбыз. Әйе, тиешле булган ризыкларыбызны әзерлибез, бөтен булган хәстәрләрен күрәбез. Чөнки безгә кунак килә, кунакның хакы бар. Шушы кунакның хакын хакларга әзерләнәбез. Һәм инде шушы кунакның килү вакыты якынайганнан соң, якынайган саен, көннәре якын булган саен без тагын да ныграк дулкынланабыз. Чөнки бу куракны хөрмәт итү, кунакны хөрмәт итү безнең бурычыбыз, безнең хакыбыз. Ул хакны хакларга кирәк, ә тиешле булган әҗер вә савапларны алырга. Әзерләнәбез. Һәм инде ул кунакның исеме дә бар, аны сез беләсез, ул да булса Рамадан. Рамазан шәриф ае, 11 айның солтаны булган Рамазан шәриф ае якынлашып килә, җәмәгать. Санаулы көннәре генә калды. Әлхәмдүлилләһ, шушы ай якынган, якынайганнан без бөтен калебебез белән сизәбез. Йөрәгебез белән сизәбез. Рамазан якынлаша, кунак килә, бүләк килә. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһының мөбарәк ае килә. Әй, ул кунак. Чөнки һәрбер кунак килә дә китә. Бер кунакның да калганы юк, шулай бит? Әгәр дә ул китмәсә, ул кунак булмый. Һәрбер кунак килә, үзенең тиеш булган хөрмәтен ала, тиеш булган хөрмәтен калдыра һәм китеп бара. Менә шушы елына бер тапкыр гына килә торган, бер ай килә, бер айга килә торган мөбарәк аебыз Рамазан шәриф ае инде менә берничә көннән Аллаһ Аллаһ насыйп итсә башланып китәчәк, аңа аяк басачакбыз. Һәм инде бу көн турында да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Әйе, шушы Рамазан аега санаулы көннәр генә калгач, шушындый сүзләре әйтүе мәгълүм. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "И кешеләр, сезнең өстегезгә мөбарәк булган бер айның күләгәсе төште. Ул айда бер көн бар, аның дәрәҗәсе 1000 ай гыйбадәт кылганнан да өстен. Һәм ул айда, диде, Аллаһ Тәгалә сезләргә ураза тотырга кушты." Менә шундый сүзләр әйтүе мәгълүм. Әлхәмдүлилләһ, безгә дә, җәмәгать, шушы айның күләгәсе төште. Без аны бөтенебез дә сизәбез. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шушы айны, әлбәттә, һәрберебез дулкынланып каршы алабыз һәм инде шушы айны ничек кенә булса да тиешле итеп, тиешле дәрәҗәдә итеп үткәрергә, тиешле булган әҗерләрне алырга һәрберебез дә әзер. Рамазан дигән сүз инде ул Рамада дигән сүздән килә, гарәп сүзендә, ягъни кыздыру, көйдерү дигән мәгънәне бирә. Кыздыру һәм көйдерү дигән. Монда инде берничә төрле фикер бар. Беренчесен әйтәләр инде, шушы Рамазан ае бик кызу көннәрдә, шундый кыздыра торган көннәрдә башланган күрә әйтелгән дип тә әйтәләр. Һәм инде икенчесе, Рамазан ае, Рамазан ае гөнаһларны юк итә, яндыра, көйдерә. Шушындый фикер дә бар. Аллаһ әгъләм, Аллаһ белүче. Һәм инде бер көнне Аллаһның Расуле саллаллаһу алейһи вәссәлам үзенең сәхабәләренә мәнбәргә якынрак килергә кушты. Мәнбәргә якынрак килергә кушты. Һәм инде шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәссәлам мәнбәрнең беренче баскычына менде. Мәнбәрнең беренче баскычына менгәннән соң әмин дип әйтте. Һәм аннан соң икенче баскычына күтәрелде һәм шулай ук әмин диде. Һәм инде өченче баскычына күтәрелде һәм шулай ук әмин диде. Һәм инде хөтбәсен сөйләп бетергәннән соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм төште һәм аннан сәхабәләр сорадылар: "Я Аллаһның Расуле, без синнән элеккеге вакытта ишетмәгән сүзләрне ишеттек. Син амин дип әйттең." Дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аларга әйтте: Мин, диде, беренче баскычка басканнан соң минем яныма Җәбраил фәрештә килде һәм әйтте, Рамазан аен каршы алып, гөнаһлардан котылмаган кеше хәсрәттә булыр, дип. Рамазан аен каршы алып, гөнаһларыннан пакъланмаган, котылмаган кеше хәсрәттә булыр, дип әйттем. Мин әйттем, әмин дип әйттем, диде. Һәм икенче баскычка менгәннән соң, шулай ук миңа инде Җәбраил фәрештә әйтте ди, синең мөбарәк исемеңне ишеткәннән соң салават сиңа салават итмәгән кеше хәсрәттә булыр диде. Мин шулай ук амин дип әйттем диде. Һәм инде өченчесе диде, өченче баскычка басканнан соң диде, Җәбраил фәрештә миңа шулай ук әйтте, ата-аналары картлыкларын күреп, Ана, ата-аналары картаеп, картлыкларын күреп, алар аша җәннәткә кермәгән кеше хәсрәттә булыр, диде. Мин шулай ук әмин дип әйттем, диде. Менә җәмәгать нинди хәдис. Әлбәттә инде бу хәдистә әйтелгәнчә, Рамазан аенда көннәрен уразасыз, төннәрен гамәл гыйбадәтсез, догасыз үткәргән кешеләр турында сүз бара. Гөнаһларыннан котылмаган кеше, диде, шулай бит? Чөнки без сезнең белән беләбез, әйттек бит, Рамада дигән сүзнең дә яндыра, көйдерә, гөнаһлардан пакълый. Әйе, ишеткәнебез бар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дә әйтте, тагын бер хәдисендә нәрсә дип? Әйе, Рамазан аеның беренче көннәре, беренче ункөнлеге рәхмәт көннәре, икенче ункөнлекләр мәгъфирәт көннәре, гөнаһлардан пакълану көннәре, ә инде өченче ункөнлекләре уттан котылу көннәре дип әйтте. Бу хәдисне дә ишеткәнегез бар, шулай бит? Беренче ункөнлегендә инде Аллаһының ризалыгын өмет, өмет итеп, әгәр дә уразаны тотабыз икән, Аллаһының рәхмәте булыр. Рәхмәт көннәре. Әгәр дә инде кеше Аллаһының рәхмәтенә иреште икән, Аллаһ Аллаһының рәхмәте булды икән, ул аның инде калган ике ункөнлеген дә тотачак, чөнки аңа Аллаһының рәхмәте иреште. Рәхмәт көннәре. Икенче ункөнлеге гөнаһлардан пакълану. Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны юк итә, юып төшерә, көйдерә, яндыра, бетерә. Ә инде өченче ун көнне яки ае белән тоткан кеше ут газабыннан котылыр ди. Тәмугтан котылыр ди җәмәгать. Һәм инде шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, "Фәмән шаһида минкум аш-шахра фәльясумах". Әгәр дә сезләрдән шушы айга берәрегез ирешсә, шәһид булса, шушы айга җитсә, әлбәттә, аны ураза тотсын дигән әмере булды. Шушы әмерне кабул иттек. Һәм инде шулай Аллаһ Субхана Тәгалә исебезгә төшерә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алалләзина мин кабликум ләалләкум таттакун. Эй иман китергәннәр, сездән алдагы өммәтләргә тиеш булган кебек, фарыз булган кебек, сездән дә, сезгә дә елның бер дәверендә ураза тоту фарыз ителде. Шаять ки, тәкъвалардан булырсыз. Яки монда инде күрәбез, ураза яки Рамадан уразасы, ураза бер мөселманнарга гына бирелгән аерым бер гыйбадәт түгел. Сездән алдагы өммәтләр дә тоттылар уразаны. Башка пигам, бөтен пигамбәрләр дә ураза тоттылар. Башка өммәтләргә бирелгән кебек сезгә дә бирелде елның бер дәверендә дип. Әйе, мөшрикләр дә ураза тотканнар. Аларның да йолалары булган. Әйе, э, исламга тикле Рамадан уразасы килгәнче алар уразаны ничек тотканнар? Алар бер тәүлек буе тота торган булганнар. Кояш батканнан алып кояш батканга кадәр бер тәүлек буе. Ә инде менә шушы аят килгәннән соң, әйе, без беләбез, таң беленгәннән алып кояш батканга кадәр без уразалы булабыз, иншаллаһ. Монда да Аллаһының җиңеллеге булды бу уразага. Һәм инде э, Әлбәттә, җәмәгать, һәрбер кеше үзенең хәлен белә. Һәрбер кеше инде үзен гөнаһлардан саклый. Чөнки бу айда без инде ашказаныбызны гына түгел, барча барча әгъзаларыбызны да гөнаһтан саклыйбыз. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дә әйтте, Уразаны ялгыз ашказанына гына тоттырмагыз, ә барча әгъзаларыгызга тоттырыгыз, диде. Барча әгъзаларыгызга тоттырыгыз. Әй, күзләребезгә дә, колакларыбызга да күз белән хәрам әйберләрне, начар әйберләрне карамаска, колак белән ишетмәскә, тел белән сөйләмәскә, кул белән кагылмаска, аяк белән бармаска. Шундый хәрам булган, гөнаһлы булган урыннарга. Бөтен әгъзабызны ураза тоттырабыз. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, әгәр дә кеше телен тыймаса, гайбәтен сөйләсә, яласын якса, Әйе, аның ачка сусап йөрүендә Аллаһ Тәгаләнең хаҗәте юк, диде. Менә ләгалләкум тәттәкун дигән сүз ул шәят ки тәкъвалардан булырсыз. Тә ураза тотып тәкъва булырсыз димәде. Тәкъвалардан булырсыз. Яки ураза ач тору гына түгел, ураза барча әгъзаларны саклау, телебезне саклау. Яладан, гайбәттән һәм башка шундый начар нәрсәләрдән, начар сүзләрдән. Ураза бөтен тәнебезгә ураза. Әгәр дә инде кеше телен сакламый икән, элекке вакыттагы шикелле, әйе, теләсә кемгә теләсә нинди сүз әйтеп, теләсә кемне теләчәк сүгеп, гайбәтен сөйләп, ярасын ягып йөри икән, ул кеше инде ачка, бушка сусап йөргән кеше шикелле генә була. Аның уразасы бәлкем кабул да булыр, әйтеп булмый. Әмма уразасы, уразасы әҗерсез була. Әҗере булмый. Без бит әйттек, бу ай Аллаһның бүләк ае. Аллаһ Субхана Тәгалә ошбу Рамазан аен безләргә бүләк итеп бирде. Һәм инде бу айда да Аллаһ Субхана Тәгалә әҗерне санап бирми, чиксез бирә. Чөнки бу ураза, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу араза, ураза минем өчен ди. Кешенең кылган барлык гамәлләре үзе өчен, әмма ураза минем өчен һәм аның әҗерен үзем беләм һәм үзем генә бирәм ди. Һәм хисапсыз бирәм, чиксез бирәм ди. Санап бирми. Санап бирми Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә бу айда Аллаһ Тәгалә әҗерләрне хисапсыз бирә. Бу бүләк ае. Менә шушы бүләктән мәхрүм калалар, әҗерсез калалар, әгәр дә телебезне тыймыйбыз икән. Һәм инде шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан худан линнаси ва байинатин минал худа вал фуркан. Рамазан ае кешеләргә хакыйкатьне күрсәтә торган, тугры юлларны күрсәтә торган, батылны, ялганны аера торган Коръәнне иңдерде ди. Коръән ирешкән ай, Коръән иңгән ай. Менә аның дәрәҗәсе нәрсә белән күтәрелә. Чөнки бу ай без беләбез, бу ай Коръән ае. Коръән ае. Тулысы белән Коръән ае. Һәм инде әлбәттә бу айда безнең икеләтә, өчләтә игътибарыбыз булырга тиеш Коръәнгә. Коръәнне укуга. Һәм инде Коръән уку турында кайбер хәдисләрне генә исегезгә төшереп үтәсем килә, җәмәгать. Фазыйләтләре турында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бер хәдисендә әйткән, Коръәнне укыгыз, чөнки аның Аллаһның китабыннан укыган һәрбер хәреф өчен ун савап. Һәрбер хәреф өчен ун савап. Әйтмим ни, әлиф, ләм, мим бер хәреф дип. Әлиф бер хәреф, ләм бер хәреф, мим бер хәреф. Һәрбер хәрефе өчен ун савап. Уйлагыз әле, җәмәгать. Ун савап, һәрбер хәрефе өчен. Әбу Хурайра радиаллаһу анһу нан риваять ителә, Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйткән, әгәр берәү, әгәр берәү мусульман кардәшен бер кайгырсыннан арындырса, Кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә ул бәндәне бер кайгысыннан арындырыр. Дөньялыкта бер кешегә кайгысыннан арындырган булса, кыямәттә Аллаһ Тәгалә дә аны арындыра бер кайгысыннан. Әгәр берәү бер фәкыйрьнең хәлен җиңеләйтсә, Аллаһ аның хәлен бу дөньяда да, ахирәттә дә җиңеләйтер. Берәү үзенең кардәшенә ярдәм иткән вакытта Аллаһ Тәгалә аның үзенә ярдәм иттереп торыр, ярдәмен ирештереп торыр. Гыйлем алу юлына баскан кешегә Аллаһ җәннәт юлын җиңеләйтер. Кешеләр Аллаһ йортында җыелып, аның изге китабын укыганда, мөселманнарның җаннарына тынычлык иңәр, бәрәкәтле булырлар һәм фәрештәләр алар өстендә канатларын җәеп торырлар. Һәм инде ул кешеләр Аллаһ Тәгалә якын булырлар, ди. Менә Коръән. Ә Рамазан аенда ул Коръән ае, җәмәгать. Без дә менә монда килеп, шушы айда күп итеп Коръәннәр укыйбыз, өйдә укыйбыз, мәчеттә укыйбыз. Әй, мәчеттә Аллаһ насыйп итсә, менә 11 яртыда башлыйбыз. Аллаһ насыйп итсә, ай буена Коръән хатим итеп чыгарга. Һәм инде чакырам, җәмәгать, шушы килеп, шушы инде укучы имамнарга ияреп, артыннан укып бару һәрбер хәреф өчен ун савап икәнен онытмагыз. Без кайбер вакытта күпсенәбез. Әйе, беренче елларны бик күп йөриләр иде, соңгы вакытта дүрт-биш кеше калды. Дүрт-биш кеше кала. Бакчаны һәм бүтән мәшәкатьне без өстенрәк күрәбез, минемчә, әнәй. Шуңа күрә Рамазан аенда күп кенә мәшәкатьләрне ташлап торырга кирәк, җәмәгать. Коръән ае икән, ураза ае икән, гыйбадәтләр ае икән, әҗер-савап ае икән, без инде, әлбәттә, шушы әйберләргә өстенлекне бирергә тиешбездер. Килеп, Коръәнгә күбрәк өстенлекне бирергә тиешбездер. Һәм инде тәрвих намазлары турында катнашу турында да. Тәрвих намазларын инде дини әзерен тәкъдиме белән 20 рөкәгать итеп тәкъдим ителде. Һәрбер мәчеттә дә 20 рөкәгатьтән укылачак һәм инде без дә үзебезнең җыелышыбызда кабул иттек. Тәравих намазын үз вакытында укырга яки график буенча ничек керә, шулай азан әйтеп, шул вакытта укый торган булабыз. Алай күчереп йөрергә сөйләшмәдек. Чөнки болай да соң инде. Болай да соң, чөнки кайтып җитәсе бар. Кайтып җитү белән әле бераз ашап аласы бар. Анда инде сәхәр килеп килеп керә шулай бит. Шуңа күрә үз вакытында укып, иншаллаһ, торырга торган. Һәм инде тәравих намазларында шулай ук Коръән укыла. Җәмәгать, моңа да бик игътибарлы булыгыз. Кайберләребез килеп, 8 рәкәгать анда укып яки 16 рәкәгать яки тагын да әзрәк китеп баралар. Һәм монда бер хәдисне исегезгә төшерәсем була. Инде имам намазга басып, имам киткәнче басып торган кешегә, имам киткән басып торган кешегә төне буе гыйбадәт кылган әҗере бирелер ди. Шуңа күрә имам басып кала, без китеп барабыз, җәмәгать. Имам 20 рәкәгать укытып, бөтен инде булган, тиешле булган өлешләрен бетереп, дога кылып тора алабыз. Һәм инде һәрберебез дә төне буе гыйбадәт торган әҗерне алачакбыз, иншаллаһ. Аның өстенә кайтып әле тагын өйдә укыйбыз, гамәл-гыйбадәтләр кылабыз. Шуңа күрә тәравих намазларын ташлап китергә ашыкмагыз. Бер хәдистә әйтелә ки, ураза һәм Коръән хисап көнендә Аллаһның колын яклаячаклар дип. Менә Коръән турында әйттек бит. Әйе, ураза һәм Коръән инде шушы үзе бәндәне яклаячаклар. Ураза әйтер, Я Раббым, көндез мин аны ризыксыз һәм сусыз калдырдым. Шуның өчен мин аның өчен синнән ярдәм сорыйм. Аңа ярдәм ит дип. Һәм инде Коръән әйтер, Я Раббым, мин аны төн, төн йокыларыннан калдырдым. Шуңа күрә аңа үзеңнең рәхмәтеңне ирештер, дип. Аларның үтенечләре кабул ителәчәк, дип әйтелә хәдис, сахих хәдистә, җәмәгать. Икесе дә безнең өчен ярдәм сораячаклар, шәфәгать кылачаклар. Ураза да, берсе ризыксыз калдырдым, минем өчен бер тамчы судан, бер тамчы ризыктан үзен саклады, икенчесе әйтә, төннәрен йоклатмадым, мине укыды. Аңа үзеңнең рәхмәтеңне иреш дип, ирештер дип, аңа ярдәмеңне бир дип, гөнаһларын ярлыка дип Аллаһтан сораячаклар һәм аларның шәфәгатьләре кабул ителәчәк, аларның сүзләре кабул ителәчәк, диде. Һәм инде Ибн Аббас радиаллаһу анһумнан риваять ителә, Җабир алейһиссәламны Рамазан аенда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына көн дә килеп Коръән өйрәнә иде. Коръән өйрәтә иде ди. Коръән укыйлар иде ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә үзенең сәхабәләренә аларның мөмкинлекләренә карап, хәлләренә карап, мөмкинлекләр хәлләренә карап, кайсына өч көнгә бер мәртәбә, кайсына җиде көнгә, кайсына ун көнгә бер мәртәбә Коръәнне укып чыгарга боера иде Рамазан аенда. Кайсына мөмкинлекләренә өч көн, җиде көн һәм ун көндә бер тапкыр Коръән укып чыгарга. Без укып чыга алабызмы ай буена бер тапкыр? Ә инде җир йөзенең зур галимнәре Әбу Хәнифә хәзрәтләре һәм Шәфигый хәзрәтләре Коръәнне көненә, Коръәнне Рамазан ае буена 60 тапкыр укып чыга торган булганнар. 30 көндә 60 тапкыр яки көненә ике тапкыр укып чыга торган булганнар. Карагыз, җәмәгать. 60 тапкыр. Көненә ике тапкыр Коръән укып чыгып буламы? Укып чыкканнар. Менә шуңа күрә чагыштырып карарга кирәк, җәмәгать. Алар һәм без. Алар бит күпсенмәгәннәр. Шул ук намазларында укыганнар, таравихларда катнашканнар. Имам киткәнче китмәгәннәр. Үзләре имам булганнар. Әлбәттә инде, Коръәннең гарәп өлешен генә түгел, аның инде аңлыйбыз икән бик әйбәт, аңламыйбыз икән аның тәфсирен дә карау, нәрсә укыганыңны аңларга тырышу да кирәк. Хәсән әл-Басри, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтеннән аермаса иде, әйткәнчә, ул шулай дип әйтеп калдырган, Таң атканда якты көн адәм баласына болай дип мөрәҗәгать итә, болай дип әйтер ди. Һәрбер көн адәм баласына. И адәм баласы, мин яңа көн. Кичәге көн түгел. Мине зыярга, зыяга үткәрмә, бушка үткәрмә. Минем мөмкин, миннән мөмкин кадәр файдаланып кал. Мәгәр мин синең барлык кылган гамәлләрнең кыямәт көндә шаһиты булачакмын. Ә иртәгәсе көнне инде яңа көн килә. Иртәгесе көн яңа көн. Һәм син, диде, мине, диде, бу көнне дә кыямәт көннән башка беркайчан да күрмәячәксең. Һәрбер көн безнең каршыбызга кыямәт көнне киләчәк. Без аны кабат күрмибез. Шуңа күрә бер көнне бер төсле итеп үткәрү дә ярамыйдыр, мөселман кардәшләрем. Әйе, ниндидер бер үзгәрешебез булырга тиеш. Әйе, һәрбер көнне инде әйе, кыямәт көндә шушы көнне килеп безгә каршыбызга басканнан соң нәрсә эшләгәнебезне әйткәндә, әйе, хәерле эшләребез күбрәк булсын. Һәрбер көнне дә. Бигрәк тә Рамазан аенда. Пәйгамбәр саллаллаһу шулай ук бер хәдисендә әйтә, ике төрле кешедән генә көнләшергә ярый. Беренчесе Аллаһ Тәгалә аңа Коръән байлыгы биргән һәм шуның белән көн-төн мәшгул мәшгул булган кешедән. Һәм инде икенчесе диде, Аллаһ Тәгалә аңа күп нигъмәтләр биргән һәм ул шул байлыгын инде э, изге юлда сарыф иткән кешедән генә. Ике кешедән генә көнләшергә. Берсе Коръән укып, Үз гомерен Коръән белән мәшгуль булган кеше, икенчесе, Аллаһ Тәгалә күп мөмкинлекләр биреп, байлык биреп, аны Аллаһ Тәгалә юлына тиеш булган урыннарга сарыф иткән кешеләрдән генә көнләшергә ярый. Мин дә шушылай укысам иде, мин дә шушылай байлыгым булып, шушындый байлыкларымы тиешле урыннарга өләшә алсам иде, дип көнләшергә ярый. Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә бәрәкәт бирсен илләребезгә, көннәребезгә. Аллаһ Тәгалә тиеш булган байлыкларын насыйп итсен. Әйе, Коръәнгә күбрәк игътибарыбызны бирергә насыйп итсен Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә. Һәм инде шушы, әлбәттә инде, ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләре әй, исламны күтәрделәр, ислам өчен тырыштылар. Әй, алар ислам булсын, ислам күтәрелсен дип, җаннары, тәннәре, маллары белән көрәштеләр, җәмәгать. Әйе, бер көнлек ризыклары калса, ашарларына, гаиләләренә, алар Аллаһ юлына, ислам юлына тоталар иде. Шушылай итеп исламны күтәрделәр. Без дә шушы юлга кермичә, безнең дә алга китеш булмый. Мәчетләребез булсын, мәдрәсәләр булсын дип, һәрберебез тырышырга тиешбездер. Бу һәрберебезнең өлеше булырга тиеш. Әйе, дөньяны бераз оныту кирәк, дөньяны бераз артта калдыру кирәктер. Дөнья безне алдый. Бүген дөньяга күпләребез биреләбез. Шуңа күрә ислам күтәрелсен дибез икән, әлбәттә, бөтенебез дә тырышлыкны куярга тиешбез. Нинди мөмкинлегебез бар? Нинди мөмкинлегебез бар? Аллаһу Субхана Тәгалә инде ошбу изге Рамазан айларына ирешергә насыйп итсен. Шушы бөек айны иң бөек дәрәҗәдә Аллаһка гыйбадәттә үткәрергә Аллаһ үзе насыйп итсен. Инде шушы Рамазан ае илебезгә, динебезгә, шәһәребезгә, милләтебезгә тынычлык, бәрәкәт, иминлек алып килсен. Бәрәкәллаһу лана вә ләкүм фил фурканил газыйм вә фил Куръанил газыйм вә нәфәгъна вә иякүм бил аяти вә зикрил хаким иннәһу һуәл гафур рахим әл җәвадил кәрим әс-сәмигуд дуа. Җәмәгать, кайбер Рамазан аенда булган хөкемнәрне исегезгә төшереп үтәсем килә. Чөнки инде азрак калмады, сораучылар да бар. Әйткән инде аңлагыбызча, Рамазан ае Аллаһ насыйп итсә 15 май кичәсендә кояш батканнан соң беренче кичәсе башлана. Әйе, бу көнне, унбишенче май көнне беренче тәравихны укыйбыз, үз вакытында укыйбыз дидек инде, шулай бит, мәчетләрдә. Ә инде уналтынчы май көне ул беренче Рамазан, беренче уразаны көнебез, иншаАллаһ. Һәм инде бу айда без инде фитра садакалары бирәбез, шулай фитра садаканың күләме инде билгеләнә. Аның иң әз күләме 100 сум. 100 сум бу урта хәлле кешеләр өчен. Бу әйтми 100 сум бирергә дигән мәгънәне. Ә 100 сумнан китә. 200 сум бирергә, 300 сум бирергә, байлар өчен 600 сум, 700, 800, 900, 1000, миллион бирсеннәр. Күпме күбрәк бирсәләр, файдасы үзләренә. Әмма 100 сумнан да ким булырга тиеш түгел. Әгәр дә андый акчасы юк икән бирергә, инде аның үзенә ул фитра садакасы тиеш була. Чөнки кайлардандыр ниндидер әҗәтләр алып, итеп фитра садакаларын түләргә кирәк түгелдер. Андый мөмкинлеге бар икән, иң, иң э, ким күләме ул 100 сум. 100 сум фитра садакасын бирә торган булабыз. Аннан соң инде фидия бар шулай бит. Фидия нәрсә? Ул инде э, ураза тота алмаган кешеләр бар шулай бит. Ураза тота алмаган кешеләр. Ураза э, уразаны инде һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгалә фарыз итте. Моны инде без аңладык, әйттек. Бернинди мәшәкать тә, авырлык та, эшнең авырлыгы да, укулар да берсе дә сәбәп була алмый уразаны тотмаска. Уразаны тотмаска рөхсәт итә Аллаһ Тәгалә кемнәргә? Коръәни Кәримдә әйтелгән, ул да булса инде хәезле, нифаслы хатын-кызларга. Әмма алар да инде аннан соң ул хәлләрне соң пакьланганнан соң инде уразаларын дәвам итә торган булалар. Аннан соң инде калган көннәренә тотып бетерә торган булганнар. Рамазан ае үткәннән соң. Һәм инде шулай ук вакытлы чирләп киткән кешеләр һәм сәфәрдә булган кешеләр, озын сәфәрдә булган кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә уразасын тотмаска. Аннан соң инде сәфәрче кайткач, чирле кеше терелгәннән соң уразасын дәвам итә һәм калган көннәрен аннан соң инде өстәп, Рамазан аеннан соң тотып бетерә торган була. Ә инде бик нык картлык зәгыйфьлегенә ирешкән яки чирләре сәбәпле гел дару эчеп торырга кирәк яки гел ашап, капкалап торырга кирәк булган шундый кешеләр бар, алар инде уразаны бөтенләй тотмаслар. Менә шундый кешеләр фидия бирәләр. Мөмкинлекләре булса, фидия бирә. Фидиянең күләме 200 сум. Бу бер кешене бер көн ашатырлык күләмендәге акча. Аны ризыклата бирергә була. Әйе, ә инде безгә җайлы булсын өчен аны суммага күчергәч 200 сум хисабыннан. Әмма инде бу әйтми, менә 200 сум генә булырга тиеш дип. Күп 200 сумнан башлана. 200 сумнан ким булырга тиеш түгел. Бу болай да инде ким иде. 200, 300 сум булган, 500, 600 анда күпме. Күпме күбрәк кеше асатса, күпме күбрәк кулланса, файдасы үзенә. Менә фидия 200 сумнан дип әйттек инде. Бу яки аны көн саен биреп бара торган була, яки бер көнне 30 кешене ашата да өстеннән төшерә инде. Менә шул, менә шулай. Инде кемнәрнең мөмкинлекләре юк фидия бирергә, ул кешеләр бөтенләй тотмыйлар. Аллаһ Тәгалә аларны, иншаллаһ, кичерер. Әгәр дә инде ул акчаны да бирергә мөмкиннәре юк икән, аларның сәбәпләре бар икән, әйе, тотмаска, алар инде тотмыйлар. Аллаһ Тәгалә, иншаллаһ, сәбәпләренә күрә кичерер. Һәм инде шулай ук шушы айда зәкят бирү каралган безнең шулай бит инде, чөнки мөбарәк ай, бу айда һәрбер эшебез Арт, Аллаһ Тәгалә арттырып бирә, хисапсыз бирәм ди. Шуңа күрә шушы айда да мөселманнар зәкят бирергә күнеккәннәр һәм зәкятләрен шушы айда тапшыралар. Һәм аның күләме бар 210 мең сум алтын бәясе белән санаганда 210 сумнан нисаб тула, шушыннан артык бер ел шушы акчага хуҗа булган икән, аннан инде кырыктан берен яки 2,5 процентын инде ярлы мохтаҗларга бирергә тиеш була. Һәм инде шулай ук көмеш белән дә санала, көмеш белән 18 меңнән. Әмма инде бездә тәкъдим ителә алтын белән. Хәтта безнең Мәскәткә карата көмеш белән саналган булса да, шуңа күрә дә алтын белән 210 сумнан нисаб керә дип әйтәбез инде. Алла бирсен. Инде җәмәгать менә бу хөкемнәрне тагын әле ирештерербез иншаллаһ. Тышта күргәнегездер, анда балалар әзерләнәләр шулай бит. Әйе, ниндидер бер сәүдә коралар. Әйе, шушы балаларга инде бер дәрес йөзеннән шушы әйбер үткәрелә. Әйе, алар инде бераз сәүдәнең нәрсә икәнен күрсеннәр, эшнең нәрсә икәнен күрсеннәр, хезмәтнең нәрсә икәнен күрсеннәр. Һәм инде бәләкәй генә акчаның ничек килгәнен күрсеннәр һәм аннан бәләкәй генә өлеш тә чыгара белсеннәр дигән шундый бер дәрес хисабында алар менә бүген монда килделәр һәм сезгә инде үзләренең әйберләрен, үзләре куллары белән ясаган әйберләрен һәм башка әйберләрен тәкъдим итәләр. Шуңа күрә алар кылыннан бушка гына китеп бармагыз, аларны шатландырыгыз, аларның булган әйберләрен алыгыз, оныкларыгызга алып кайтыгыз, бирегез. Чөнки алар әле ул кергән акчадан аннан соң күпмедер бер өлешен бер ятим, ярлы, шундый инвалид балага аны итеп тә бирәчәкләр. Аны берничә ел шулай эшләп киләләр. Җыела да менә шул тиеш булган бер өлешен шунда итеп бирәчәкләр, шушы балалар балаларга ярдәм итәләр. Менә шундый бер күркәм нәрсә, шуңа күрә моңа игътибарлы булыгыз. Аннан соң шушы Рамазан аенда җәмәгать шәһәребездә бер зур күзгә күргәзмә булачак. Бу Коръән күргәзмәче, күргәзмәсе. Безнең күргәзмәләр залында, ГИСта, шулай бит, безнең музей, шәһәрнең музее бар. Менә шул музейда Рамазан аеның беренче көненнән яки уналтысыннан унбишенә тикле эшләячәк, ай буена эшләячәк. Коръән күргәзмәсе. Анда төрле вакытта, төрле басмада булган, төрле зурлыкта булган Коръәннәр. Анда бик күп, алтмыштан артык экспонат булачак. Болар инде Казаннан алып килделәр. Казан Казаннан алып килде һәм шулай ук инде шамаилләр күргәзмәсе дә булачак һәм башка төрле шундый күргәзмәләр булачак. Бу Рамазан ае буе эшләячәк. Ә инде уналтысында, уналтысы көнне сәгать унда ачылыш булачак. Шуңа күрә менә монда бару, карагыз, күрегез, балаларыгызны алып барыгыз, якыннарыгызны алып барыгыз, хәбәр итегез. Иншааллаһ, Аллаһ бәрәкәтле кылсын һәрбер эшебезне, җәмәгать. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولي وليدي وللمؤمنين ما يقوم حساب ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير ربنا اننا امنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار رب حب لي حكم والحكم بالصالحين امين واقم الصلاه.